Башкорт халкының авыз тел ижады кобайыр, иртәк, эпостарга бай. Борындан башкорт сәсәндәре ижад иткән кобайырларны мәктәп укучылары бүген туган әдәбият дәреслекләреннән өйрәнә. Борондан кеше мадар килмәгән, килеп аяк басмаган. Ул тирәлә корыер, барлыгын һис кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган тибер урын. Унда булган тиборон, Янбирзе тигән карт белән Янбикә тигән бер карсык. Кайда барһа уларга, ул урында юласы. Был карт менән был карсык, кайдан монда килүен, ата-әсә, ер һавы, кайда торып калуын, үзләре лә оныткан ти. Икәүдән икәү шул ердә башлап гомер иткән ти. Балалардың башкару вакытында үлем өчен асыштар яһайм. Гыйльми яктан. Бага тиклем игътибар ителмәгән, өстән генә карап үтелгән моментлар була. Балалар шуны эмоциональ кимәлдә асу һөдемтәһендә Урал батыр эпосының тагы бер мин әле бага тиклем төшенеп итмәгән нәмәләр асыла. Өсөң етһә ташларға, һәртә ергә һалырга, батша менән ярандардың алдына карай ташларһың. Бұл конкурста мен быел бына 3нче ел катнашам. Тәүге елда мен ЮНЕСКО дипломына лайык булдым. Шуннан бына теге елы Дәүләкәндә узган Урал батыр эпосында 2нче урынды яуланым, һәм быел 1нче урын миндә. Бик шатман. Миңа урын булыр дип ышангайным, әмма 1нче урын дип өмет итмәнем. Теге елдан күп балаларды итләп калдым, кемдер Урал батыр эпосын һөйләнделәр. Миңа аларның һөйләгәне шул хәтлем охшагайны. Минең уйлавымча, улар миңа көчлерәк булыр дип мин көттем. Һәм быел бына күбен үтеп киткәнемә уйлым һаман да ышана алмайм. Урал батыр кобайырын башкару, сәсәнлек мәктәбен тергедеү Башкортстанда 1990 елларда башлана. Башкортстан мәгариф министрлыгы оештырган был бәйгеләр башкорт кобайырлары менән бәйле урындарда үтә. Урал батыр кобайырын һөйләүче балалар быелгы 13нче республика конкурсына Туймазы районына, Кандыракүл буена йыелды. Соңгы вакытта Урал батыр кобайырына шундай игътибар артты, төрле яклап, ул инде дөнья кимәленә сыкканнан сыга бара. Менә быелгы елда бигрәк тә уның менән ЮНЕСКО кызыкканды бит инде. Һәм уны ошо рухи комарткалар итәбенә индерү турында һүз бара ЮНЕСКОның. Урал батыр иң башта торга, уның рухында, уның традицияларында иҗат ителгән бүтән кобайырлар шулай ук бер цикл итеп карала. Акбудатты алырга, уга өйәр халырга. Акбудатты алырга, уга өйәр халырга. Һис булмаһа улатты, был дөньянан йөргә. Җитә дияү җибәрде. Күктә торган будатты урынын үдем күргәзде. Улар барып бастырды. Тоталмаган яхшылык ат уларга килмәде. Бұл эпосты миңа бәләкәй сақтан әсәйем өйрәтте. Уны мин үҙем ятламаҫта инем әле. Үҙе димләп шул өйрәтте. Нимәнән башлап өйрәтте? Борын-борындан кайернән? Ул баштан башлап шул 3нче класста өйрәтә башланы. Димәк, нисә ел була инде? Хәзер 3 ел була. Агайым өйрәтә. Киләсәктә нинди кимәлдә һинән башкарырга уйлыйсың? Һинән гомай ташламассың бит бер яклап алгас. Юк. Мин шу Урал батыр эпосын бернисә телдә лә тагыла ныгырак, тасуирак итеп ятларга теләйм. Буаттар буе телдән телгә тапшырылган Урал батыр кобайырының бернисә варианты бар. Эпос йөрүләренең язмышы башкорт кобайырларында тармаклана, дәвам ителә.
Эске Йылан, Қаңлы, Мең ырыуы башкорттарының төйәге булган Аслыкүл, Кандыракүл ягында иҗат ителгән Заятүләк белән Һаухылу Кобаерында һыу асты дөньяһы батшаһы Шүлгән Урал батырның агаһы. Кобаер ул халыктың 100 ел буе тупланган һәм 100 иҗатчының хисен, йөрәген, рухын, акылын һәм дөйем милләттең цивилизацияһының акылын туплаган бер код. Бер катмарлы йомак. Һәм уны тота килеп 3 минутта, 5 минутта асып та булмай. Һәм уга юрәт итәргә ярамый да. Ул тәкәбберлек булыр ине. Үз халкыңа үзең тәкәбберлек кылу булыр ине. Шул яһәттән минең теләгем бана Кобаерды һөйләгәндә, ягъни эпосты һөйләгәндә, һөйләүсене, иҗатсыны, димәк уйлаусы, димәк шәхесте, ул шуга юрәт иткән икән ул шәхес. Туктату ярамый. Нисек йөзеп китә бала яйлап кына. Нисек актер үзенең ролен шунда ук шәп итеп алып китә алмый, нисек ат шунда ук сапкынсылап китә алмай. Һәммә нәмәнең үзенең рәте бар. Һәм бына күп кенә балаларның ысындан да сәсән каны, сәсән яне булган балаларны мин өндәүләр куеп китәм. Уларга без ирек бирмәбез, елкәне асылып та бетмәй, ул сыгырга мәҗбүр. Яки шу юлдан башлалы дип әйтәбез һәм без уның илһамын, иҗади илһамын, комарын, игътибарын кузгатабыз. Шу ярамай дип уйлаймын. Иң беренче теләгем ошо булыр ине. Урал ташка хукканти, таш киткәнти атылып, күрер күздән югалып, барыла ташты көткәнти, иртәйне төш булган, төш авыпта кисеткән, таш һаман да төшмәгән, бер сак күктә тавыш шаулаган. Карагандар тибылар, таш төшеп киләти. Күктәге ташты тотып алган ти Урал. Кайһы ердә Азрака дип һорашып алган ти. Азраканың иленә Урал ташты аткан ти. Бәйгеләрдә кеше асылып кала, уның сәсән яктары, осталыгы күренә. Бәйгеләрдә бик күп укучылар, каушап кала, ә бик күптәре асыла. Буна ысын сәсәнияр без күрүбезсә, улар кешенең күзенә карап сөйли. Ысынлап та улардан буна киләсәктә зур кеше сыгуы күренеп тора. Буна ошондай Урал батыр эпосы конкурс, яттан һөйләү конкурслары күбрәк булһын ине. Ошо эпос мин икенче генә ел катнашуыма карамастан, мин ничектер өйрәндем дiyeyim икән. Елда килеп тора килә ошо конкурсларда. Урал батыр эпосын тулыһынса ятлап, республика конкурсында сыгыш яһаган укучы гына яшь Кобаерсы исеменә лаек. Эпосты тулыһынса ятлагандарның дөйем һаны бүген 70-кә якын. Улар сәсәнлек иҗадына якынаюсы, сәсәнлекте өйрәнүсе яшь буын. Урал батыр кебек бөек бер эпос бар. Ул Гилгамеш эпосы шу миракаттарның моннан берничә мең еллар элек яшәгән халыктың бөек мәшһүр эпосы. Был эпоста шул ук шедеврдар исемлегенә ингән, дөнья галимнәре тарафынан өйрәнелә, тикшерелә. Әмма кызганычка каршы ошо телдә, ошо эпосты һөйләүче халык юк хәзер. Ул тарихта гына булган. Әмма без бәхетлебез. Безнең эпосыбыз да бар, халкыбыз да бар. Безнең балалар менә бүген әле күрәбез бит инде ошо эпосты тулыһынса ятлаган балалар елдан ел күбәя һәм берничә телдә һөйләнелә. Үзем яшь булһам да 5 ил барын белдем. Яшь булһам да 5 ил барын белдем мин. Берендә үзем тудым, икеһен йөреп күрдем мин. Калган тагы икәүһен күрергә тип сыктым мин. Кайда гына барһаң да, кемде генә күрһәң дә, берәүдән баш тия,
икенче баш ия, көсле, көссүз ия, теләгәнсә кан куя. Исеме бар дөньяла, үзе күзгә күренмәс. Аяғы, кулы, хис уның балга тотып йонсома. Абруйлы жюри эпосты ятлаган 56 укучы араһынан айыруса оста һәм тулы һөйләгән кобаерчыларны билдәләй. Еңүчеләр араһында Учалынан Әлнирә Заһидуллина, Сибайдан Әлия Әминева, Баймактан Ильяс Даутбаев, Илештән Лиана Галиуллина, Әбьялилдән Дәүләт Сафин, Күмертаудан Инсаф Ямилев, Туймазынан Айдар Камаловтар алга сыкты. Гран-при бүләгенә Хайбулла районы Әбиш мәктәбе укучысы Газиз Ишмөхәмәтов лайык булды. Матур миңә дан булмас, өстендә йөргән булмас. Шаулап болот калканда, коян давыл сыкканда, күктә кошта асалыр, камбак оса яр табып, уда йылдан басалыр. Мин сапканда йөл кубыр, ташта ятып түзалмас. Хау тулкыныр кайнашыр, хауда балык кидалмас. Кафтауына типһәм мин, 10 талкандай уралыр. Тирә-якта ян булһа, берәһе калмай кыйралыр. Башкорт халык ижадының иң югары өлгеһе булган Урал Батыр Кобаерының 4000 ярым шигъри юлдан торган варианты бынан 100 ел элек Баймак ягында язып алына. Кобаерды Мөхәммәтшә Борангуловка һөйләп яздырган Габит Сәсән менән Хәмит Сәсән бик абруйлы, ил акылын тотып яшәгән уламандар була. Уларның тукымдары бүген дә бар. Урал Батыр Кобаерын башкаручыларның, гран-при алучыларның һәм беренче урында алучыларның араһынан инде студент булып йөргәннәр бар, аспирантура бетүчеләр бар. Ул балалар арасында шундай иҗади күтәренкелек уята. Улар Кобаер иҗат итә башладылар. Кобаер ул теләһә кайһы вакытта иҗат ителмәй. Буның өчен ниндәйдер бер массовый рәвештә рух күтәренкелеге кирәк. Халкым, һезгә шуны әйтәм. Олыны олы итегез, кәңәш алып йөрегез. Кесене кесе итегез, кәңәш биреп йөрегез. Күзенә сүп төшердәй, күзһез булып калырдай. Йесердәрнең алдында күзенә керпек булыгыз. Барыгызга шуны әйтәм. Яхшылык булһын атыгыз, кеше булһын затыгыз. Яманга юл куймагыз, яхшынан баш тартмагыз. Тауган yerine, халкына тереху бирккән Урал Батырның васыяты кеше дөньяла тик яхшылык белән яшәргә тиеш. Башкорт халык иҗадының бөек кумарткыһы менән рухланган яшьтәребез сәсәнлек асылын, сәсәнлек рухын яңырта. Халкыбызның 1000 еллык акылы тупланган Урал Батыр Кобаерын белгән, аңлаган һәркем үзенең тормыш асылында таба.